Сәлам, рәсем ясарга яратучы дусларым. Сезнең белән Шаян рәссам. Шаян рәсемнәр ясау өчен тагын сезнең белән очрашырга дип килдем. Бүген без тавис кыш ясарбыз. Сез әзерме? Әзер әлбәттә. Дуслар, рәсем ясау алдыннан нишләргә кирәк? Дөрес, ак кагаз бит әзерләргә. Менә ул маркерым да әзер, төсле карандашларны да барладым. Инде эшкә керешәбез. Тавис кышын ясау өчен башта түгәрәк ясыйбыз. Дип уйлыйсыздыр? Юк шул. Без аны башка юл белән ясарбыз. Карап торыгыз һәм минем арттан кабатлагыз. Менә шулай итеп кәкре сызыклар сызабыз. Бу баш өлеше булыр. Тависләрнең башы зур булмый, һәм уены бик озын була. Гәүдәсе дә җинак кына. Була бит бу. Койрыкны да ясыйбыз. Менә булай итеп. Баш өлешенә тымшыкны да ясап куябыз. Дуслар, тависыбызга аякларны ясарга онытмыйк. Менә бит, ничек матур килеп чыга. Тавис кышларның иң зур горурлыгы ул беләсезме нәрсә? Әйе, койрык. Койрык озын каурилардан тора. Кауриларны менә шулай итеп ясарбыз. Уртадагы кауриларын озынрак, ян яктагыларын кыскарак итәрбез. Мондый купшы койрык бары тик ата кышларда гына була. Ничек? Шәп килеп чыгамы? Минем бик әйбәт килеп чыкты. Хәзер күзен ясыйбыз. Аны ничек ясарга кирәклеген инде сез бик яхшы беләсез. Бу кышның күзләре ике тигез, бераз гына озынча түгәрәкләрдән тора. Булды. Күз карасында төшерик. Инде маркер белән буяп та куйык. Тавис кышының тагы бер үзенчәлеге, аның башында таҗны хәтерләткән бүреге бар. Хәзер аны ясыйбыз. Без койрыкта ничә кауры ясадык икән? Берәү, икәү, өчәү, унике. Хәзер әлеге каурыларның очларына маркер белән түгәрәкләр ясап чыгабыз. Аскы өлешендә кечерәкләрне менә булай итеп, матур була бит. Инде өскә таба зуррак ясарбыз. Искиткеч. Хәзер нәкъ шушы түгәрәкләр астына без тагын берәр кечерәк түгәрәк ясап чыгыйк. Аскы өлешендә кечерәкләрне, өскә таба зурракларны менә булай итеп. Матур була бит. Хәзер шушында кара нокталар төртик. Шулай итеп, һәр каурыга төртәбез. Өчәр бизәк төште. Булды. Тавис кышын ясап бетердек. Хәзер буясак та була. Тавис кышын буяу җаваплы һәм зур төгәллек сорый. Эшкә керештек. Зәңгәр төсле карандашны алабыз. Бик яхшы итеп эшләнгән булырга тиеш. Бу төс белән гәүдә, муен һәм баш өлешен буйыбыз. Җитез хәрәкәтләр белән кагаз битенә катып басмыйча гына буярга кирәк. Канатын да зәңгәр төскә буйыбыз. Таҗның чукларын да зәңгәр итәбез. Булды. Хәзер яшел төстәге карандаш алабыз. Аның белән койрыктагы кауриларны бизибез. Кара түгәрәкләр эченә кермәскә тырышыгыз балалар. Тавис кышы дөньядагы иң матур кышларның берсе булып санала. Аның койрыгы турында төрле риваятләр сөйләнелә. Койрыкка матурлыкны каурилар бирә. Койрык өстендәге кауриларның озынлыгы 120-160 сантиметрга җитә. Тавис кышлары Һиндстанда, Шри-Ланкада, Непалда яшиләр. Кыргый табигатьтә ачык урыннарны яратмыйлар, яшәү өчен урманнарны, куе куаклыкларны, яисә авыл тирәләрен сайлыйлар.
Төрле үләннәр белән тукланалар. Җитез хәрәкәтләр белән ашыкмыйча гына буяп бетерәбез. Ә хәзер менә бу түгәрәкләрне без кызыл төскә буярбыз. Аның белән койрык очындагы зуррак түгәрәкнең эчләрен буйык. Яшел төскә чыкмагыз. Хәзер инде безнең кечерәк түгәрәкләрне буйсы калды. Аларны без шәмәхә төскә буйык. Карагыз әле, нинди матур кыш килеп чыга бит. Безнең әле тагы нәрсә буялмый калган? Дөрес, аяклары. Кызгылт сары төстәге карандаш белән аягын буйык. Әйдәгез әле. Томшыгына да төс кертик. Ә күзләрен сары төскә маныйк. Балалар, хәзер карап торыгыз, кара маркер алабыз. Кышның муйнына, гәүдәсенә каурый мамыгына охшатып бизәкләр төшерәбез. Койрыктагы каурый очларына төрле озынлыкта өзек сызыклардан бизәкләр ясыйбыз. Ай, карагыз әле дусларым, ак кагаз битенә искиткеч матур тәвис кышы килеп урнашты. Хуҗаларча елмая. Шаян тәвис кышы сезне сәламли. Ә миңа китәргә вакыт. Сау булыгыз. Очрашканга кадәр.